22 декабрда Яшьлек без сараенда 2021 елга йомак ясауга багышланган традицион тантана узды. Анда шәһәр һәм район советы депутатлары, предприятие оешма җитәкчеләре, хезмәт коллективлары вәкилләре, хезмәт алдыңлары катнашты. Елга нәтиҗәне район башлыгы Разиф Кәримов ясады. Ул район икътисады тармаклары буенча 2021 елда ирешелгәннәрне бәян итте, алдагы елга бурычлар билгеләде. Барыбыз өчендә туганнарның сәламәтлеге, балаларның уңышлары, эшләү, ял итү, спорт белән шөгыльләнү, ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә булышу кебек кешелек сыйфатлары мөһим. Милләт тынычлык һәм татулык, бай мәдәни һәм рухи мирас район казанышларының наклы нигезе булып тора. Җәй кырлыгы белән сынаса да, елына күрә ярыйсы уңыш җыеп алынды. Республикада беренчеләрдән булып язгы кыр эшләренә керешеп, җир эшкәртүнең иң югары технологияларын кулланып, шәшүлек майданнарында вакытында тупландырып һәм шу үләннәренә кырткычларга каршы эшкәртеп, без елына күрә канәгатьләнерлек уңыш җыеп ала алдык. Бәйрәмдә төрле тармакта эшләүче хезмәт алымлысына хөкүмәт бүләкләре, район башлыгы мактау грамоталары тапшырылды. Ел җитәкчесе 2021 номинациясендә Техник заводы ширкәте директоры Андрей Мамонтов җиңүче булды. Уңайлы мохит, төзелеш һәм ремонт программасын тормышка ашыру, халык иминлеге һәм куркынычсызлыгын тәэмин итү номинацияләрендә җиңүчеләр дә бүләкләнде. Бүләкләнүчеләр арасында политехник колледж студентлары булуы да куанычлы. Яңа елга биләмәләрне бизәү буенча кышкы әкият конкурсы җиңүчеләре дә читтә калмады. Тамаша бәйрәм рухында мавыктыргыч үтте. Зәйлләргә Ясмин, Татарстанның атказанган артистлары Ойдар Сөләйманов, Марат Галиев, Фирдус Симаев матур чыгышларын бүләк итте. Тамаша туган як, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге еллык темаларын куачлады. 2022 елда Зәйнең 370 еллыгы. Алда безне зур эшләр көтә. Имин, бәрәкәтле еллар булсын. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.